Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. İçtimai uyuşmalar республика күләм хәрәкәткә берләште. Без бергә проекты кысаларында Чаллыда нинди эшләр башкарыла, Гүзәл Шиһапова белеп кайтты. Мәктәп карталарының уңай һәм тискәре яклары хакында укучылар бәхәс куерта. Кайсы як җиңеп чыкты, хәбәрчебез белеште. ФУның Урра радиосы Германиядән кунаклар кабул итә. Алар белән Айгөл Юнысова да очрашты. Күргәзмәдә 300дән артык кул эше, шәһәр укучылары, кулъяулыклар чикте. Татарстан халкы президент белән бергә исемле иҗтимагый хәрәкәткә кушылды. Бу атнада Казанда "Без булдырабыз, без бергә" исемле форум узды. Биредә республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән 300 кеше катнашты. Катнашучыларның бер максат җыйды: яшьләр президент тарафыннан гамәлгә ашырылучы социаль программаларны үтәүдә берләшергә тели. Барлык иҗтимагый оешмалар да үз районын, шәһәрен, авылын үстерү өстендә эшли. Чаллыда да "Без бергә" проекты кысаларында эшләүче оешмалар шактый. 88 яшьлек сугыш ветераны Салих Сиражетдинов үзедә сизмәстән "Без президент белән бергә" проекты катнашучысы булды. Бүген яшь тимурчылар отряды ветераны бәйрәм белән котларга килде. Укучылар геройга җырлар җырлады, шигырьләр сөйләде. Бу проект яхшы эшләр кылуга юнәлтелгән. Әмма шул ук вакытта Салихҗан бабай үзе дә балаларга сугыш турында сөйләп, аларда патриотик рух тәрбияли. Патриотизма нет у молодежи. Яшьләрдә патриотик хисләр сүрелгән. Тимурчылар әлбәттә кирәк, чөнки алар туган илгә карата мәхәббәт хисләрен кабат уятуда ярдәм итә. Тимурчылар ветераннарга ярдәм итә. Кемгәдер бергә хезмәт иткән иптәшләрен табырга булышалар, кемгәдер туган яклары, авылдашлары белән элемтә урнаштырырга ярдәм итәләр. Әлеге акциядә шәһәрнең 6000-нән артык укучысы теләп катнаша. Мне нравится ходить к ветеранам. Миңа ветераннар белән аралашу ошый, Бөек Ватан сугышы турында күбрәк белергә телим. Аларның сөйләгәннәрен тыңлыйсы килә. Тимурские отряды школ города также будут. Тимурчылар отряды акциянең иң актив катнашучылары булачак. Без барлык шәһәрдәшләрне язгы яхшы эшләрдә катнашырга чакырабыз. Үзләренең гамәлләрен "Добрый Татарстан" хэштегына урнаштырырга мөмкин. Һәр көнне яхшы эштән башласаң, безнең шәһәрдә һәм республикада шат кешеләр артыр иде. Президент белән бергә хәрәкәтенә һәр кем кушыла ала. Бу хакта 13 апрель көнне Башкалада булган форумда да ассызыкланды. Все разделяют те принципы, те идеи, которые... Әлеге принципларны, идеяларны барысы да яклап чыкты. Президент белән бергә проектында төрле социаль катлам кешеләре, төрле яшьтәгеләр катнаша. Бирдә республиканың алга китүен теләгән һәр кем катнаша ала. От того, как мы их услышим, зависит очень многое. Бу тәкъдимнәрне ничек кабул итүебездән республиканың социаль һәм икътисади яктан никадәр алга китүе бәйле. Шунысы сөендерә, күп кенә инициативалар бүген Татарстан алдында торган максатлар белән тәңгәл килә. Шәһәрдә сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаучы, мохтаҗларга ярдәм итүче һәм тагын башка бик күп проектларда эшли. 20 апрельдән республика буенча яхшы эшләр эстафетасы старт алачак. Без булдырабыз, без бергә форумында республикада "Добрый Татарстан" проектын ачтылар. Аның кысаларында һәр кем Instagram социаль челтәрендә үзе башкарган яхшы гамәлләрнең фотосурәтләре белән уртаклаша ала. Гүзәл Шиһапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Бүген Чаллыда яңа төзелеп килүче бакчаларга юллама бирә башладылар. Барлыгы 1440 кыз һәм малай быел ачылачак учреждениеләргә йөриячәк. Исегезгә төшерәм, 1 апрельдән мәктәпкәчә учреждениеләрне комплектлаштыру башланды. 3 яшьлек һәм оннан өлкәнрәк балалар барысы да урыннар белән тәэмин ителә. Сүз уңаеннан ата-аналарны белгечләр хәзер яңартылган бүлмәдә кабул итә. Биредә башкарма комитет җитәкчесе күрсәтмәсе нигезендә логистика камилләштерелгән. Стеналарда мөһим мәгълүмат белән танышырга була. Урындыклар куелган. Быел Чаллыда барлыгы 8000 тирәсе бала бакчалы булачак. Бүгенге көндә 5844 бала җибәрелде. Бу инде 12нче елгы балалар. Хәзер инде 12нче елда туган балаларны җибәреп бетерәбез. Һәм менә бүгенге көннән яңа балалар бакчасына быел 15нче елда ачылачак балалар бакчасына балаларны җибәрә башладык. 6500 бала 13нче елга алар чиратта калачаклар. Кызганыч каршы без аларны урыннар белән тәэмин итә алмаячакбыз. Апрель аеннан Чаллы мәктәпләрендә электрон мәктәп картасы проекты тормышка ашырыла башлады. Бүген балалар һәм яшьләр иҗат сараенда беренче нәтиҗәләр ясадылар. Онда республиканың мәгариф министры урынбасары катнашты. Киңәшмәдә катнашучылар системаның әлегә камил эшләмәвен ассызыклады. Обращаясь к классным руководителям, к родителям,
Ата-аналар һәм сыйныф җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсем килә. Карталардан ялгыш акчагыз алына икән борчылмагыз. Бер генә транзакцияда эзсез югалмый. Кулланылмаган хезмәтләр өчен тотылган акча да кире кайтарыла. Карталар турында балалар үзләре дә бәхәсләшә. Эшлекле уенда 32-нче мәктәпнең югары сыйныф укучылары катнашты. Алар яңалыкка каршы һәм теләктәшләр командаларына бүленде. Уен барышын хәбәрчебез күзәтте. Несколько лет назад пропала девочка Василиса, и если бы у нее был этот браслет, можно было бы по чипу отследить и найти ее намного быстрее, возможно, живой. 32-нче мәктәп укучылары авызыннан менә шундый дәлилләр яңгырады. Бүген алар өчен эшлекле уенның темасы мәктәп карталары. Балалар кергәндә техник кимчелекләре барыбер чыгачак һәм мәктәп кырында ул толпа булачак. Һәм ул бик зур минус, чөнки алар дәрескә соңга калалар. Фикерләр ничек кенә төрле булмасын, җиңү бер генә командага елмайды. Очень умные дети. И мне приятно учиться с вами в одной школе. Но, увы, сегодня не ваш день. Команда «За» победила. Мен бу картаның кимчелекләрен күрмим, чөнки ул балалар өчен бик җайлы, чөнки балалар бик йөгереп йөриләр һәм акчаны югалтырга мөмкинлеге бар. Һәм бу карта белән алар эконом эш апара алалар. 32-нче мәктәп директоры ышандыруынча, укучыларга да, ата-аналарга да мәктәп карталар турында үз фикерләрен белдерү мөмкинлеге тудырылган. Но также были случаи, когда приходили. Мәктәп карталар проекты әле гамәлгә генә ашырыла башлады. Әлбәттә, бу вакытта кыенлыклар булмый калмый. Күпмедер вакыт үтүгә ата-аналар да, балалар да күнегер дип уйлыйм. Спикерлар җиңүчеләрне билгеләде. Карталар яклы команда җиңеп чыкты. Дөрес, бу башка команданың фикере белән исәпләшмәү дигәнне аңлатмый. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Шәһәр җитәкчесенә турыдан-туры сорау бирү мөмкинлеге бар. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясендә новости яңалыклар тапшыру кысаларында махсус проект старт ала. Яңалыклар иҗат төркеме иртәгә 18 апрель көне сәүдә кварталында эшләячәк. Килегез борчый торган проблемалар, мәсьәләләр хакында хәбәр итегез. Һәр сорау федераль закон кысаларында каралачак һәм 30 көн эчендә җавап биреләчәк. Сорауларга җавапны безнең рәсми сайтта карарга мөмкин булачак. Шулай ук кайбер сораулар безнең сюжетларыбызның төп темалары да булыр дип ышанабыз. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. ФУның Урра радиосы Германиядән кунаклар кабул итә. Алар белән Айгөл Юнысова да очрашты. Күргәзмәдә 300-дән артык кул эше, шәһәр укучылары, кулъяулыклар чикте. Какой автомобиль выбрать в кризис? Недорогой в обслуживании, с оптимальной комплектацией и по выгодной цене. «Лада» со скидкой 50 тысяч рублей в Транстехсервис. Сигнализация и зимняя резина в подарок каждому. Набережные Челны, автодорога 8. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Жилой комплекс «Челны-Яр» предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с «Челны-Яр». Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Datsun Ondo от 376 тысяч рублей. Datsun Nido от 432 тысяч рублей. Кредит 5,5% на 3 года. Акос Челны 203302. Олар туры эфир студиясын сәхнәгә алыштыра. Ришат Хажиев, Лилия Мәхмүтова, Гөлия Хайдарова, Лилия Закирова, Резида Шакирова, Зөһрә Фатыйхова. Күңел радиосы беренче тапкыр татарча мюзикл тәкъдим итә. Бар да мәхәббәттән башлана. 28 апрель кичке сәгать 7 Энергетик Мәдәният сараенда. Спецпроект телеканала Челны ТВ. Задай вопрос руководителю города. Уникальная возможность для каждого челнинца. 18 апреля в полдень в торговом центре «Торговый квартал». Только 1 час. Съемочная группа Челны ТВ записывает ваши видеовопросы главе города.
Приди, задай вопрос и получи ответ. Прояви уважение к своему городу. 18 апреля выйди на общегородской субботник. Яңалыкларны дәвам итәбез. Бөек Ватан сугышы ветераннары бушлай авиабилетны Россия почтасы бүлекләрендә рәсмиләштерә ала. Акция 10 апрельдән 12 майга кадәр гамәлдә. Ул бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап оештырыла. Сугышта катнашучыларга һәм сугыш инвалидларына уңайлы рейслар сайлауда белгечләр ярдәм итәчәк. Ветеран белән бергә учу өчен тагын бер кешегә бушлай авиабилет бирүдә каралган. Түләүсез авиабилетларны почта бүлекчәләрендә алыр өчен Бөек Ватан сугышында катнашучы инвалид һәм аны озатучы кешегә шәхсән яки законлы вәкиленә почтага килеп операторга теләгән көнен һәм ушу маршрутын әйтергә, льгота бирүче таныклык һәм паспорт яки шәхсне билгели торган башка документ күрсәтергә кирәк. Шулы ветераннары өчен Йосиф Кобзон җырлаячак легендар артист безнең шәһәргә Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина чакыруы буенча килә. Әлеге идеяны шәһәр һәм КАМА җитәкчелеге дә хуплаган. Концертны оештыру чыгымнарын депутат үз өстенә ала. Бөек җиңү уңаеннан ветераннарны 25 апрельдә орган залында котлаячаклар. Тантана сәгать 4-тә башлана. Чакырылучыларның күпчелеге Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары. Это будет большой совместный праздник. Бу зур уртак бәйрәм булачак. Аның кысаларында аллеялар утыртуда, велосипедларда йөрүдә оештырыла. Орган залында ветераннарны тәбрикләү булачак. Бирдә Кобзон үзенең танылган җырларын башкара. Сугыш ветеранына кулъяулык шәһәр экология музеенда яуда җиңгән батыр солдатка проекты күргәзмәсе ачылды. 7 ай буена шауның мәктәп укучылары гаиләләре белән берлектә милли кулъяулыклар чикте. Проект кысаларында барлыгы 350 кул эше ясалды. Күргәзмәдә Айгөл Юнусова булып кайтты. Кулъяулыкларга ветераннар бәя бирә. Күргәзмә киштәләре һәм диварлары 350 милли бизәк сыйдырган. Һәрберсе балаларның иҗат җимеше. Кул эшләреннән җылылык бөркелә. Кулъяулыкка бизәк чиккән иң кечкенә укучыларга нибары 7 яшь. Күргәзмәнең беренче кунаклары ветераннар. Алар сугыш афәтләрен искә алып җырда сузды. Бәдер апаны блокадага кадәр Ленинградтан эвакуациялиләр. Моннан соң ул Мөслимгә кайтып колхозда эшли, ышанычлы тыл булдыра. Бәдер апа ветераннарга кулъяулыклар бүләк итү проектына шатлану хисен яшерми. Рәхмәт балаларга, куллары шундый эшне белгән өчен. Аларга Ходаем сугышлар чыкмасын. Берсенә берсе итәгатьле булсыннар, берсенә берсе шәфкатьле, миһербанлы булсыннар. Күкләр аяз булсын, сугышлар чыкмасын. Проектның авторы фикеренчә, әлеге патриотик чара укучыларда сугыш кырларында җиңү өчен көрәшкән шәһәрдәшләргә карата хөрмәт хисе тәрбияли. Моның белән бер рәттән кулъяулыклар чигү милли традициясендә дәвам итә. Biz ustozlar bilgilep balalarga yardım etip, biz alarını yine şunday күргәзмәгә җитәрлек эшләрлек итеп, шигүне, кулъяулык шигүне, кулъяулык традициясын яңартып, инде бүген шәһәребезгә күрсәтәбез. Һәрбер кеше шушы платокны үзенә алганда, анарга биргәндә, һәр вакыт ул үзенең үткән вакытын искә алыр, һәм үткән гомерен искә алыр. Шушыны белән и калган гомерләрендә дә мен кажется, ниләрне яулыкларны саклап, булган хәтерләрен яңадан кабатлап искә төшереп торырлар. Күргәзмәгә чыгарылган кулъяулыклар белән танышканнан соң, кунаклар түгәрәк өстәл янына җыелып самавыр чәй эчтеләр. Проект авторына чиксез рәхмәтләрен белдерделәр. 9 майга кадәр барлык 350 кулъяулык сугыш ветераннарына тапшырылачак. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Яңалыклар.
Шолы Татарстан турында Германияда да білешеклер. КФУ Шолы институты негізінде эшләп келуші Ура радиосына апрель ойыннан Шолы мәктәпләрендә электрон... Ура радиосына Германиядан кунаклар килде. Бу Галля шәһәрендә Корекс немец радиостанциясы хезмәткәрләре Ура радиосы немец радиосы белән берлектә яңа проект әзерли. Аның кысаларында айга 2 тапкыр Ура һәм Корекс дулкыннарында немец һәм рус телендә тапшырулар барачак. Обсудили идею, как нам... Без әлеге программаларны чыгару идеясе турында сөйләштек. Ниһаять, радиода эшләүче студентлар белән таныштык. Без алар безнең ничек эшләүне аңлады. Бу бик мөһим. Безнең шәһәр турында, безнең Татарстан турында, гомумән безнең культура, менталитет, нинди нациядәге кешеләр яшәвен Германиядә ишетә алачаклар һәм димәк Германия шәһәрләре аларның Галля тирәсендәге инде территорияда 500 меңләп кеше Шолы шәһәре булганын, Татарстан булганын инде беләчәкләр инде. Шолы дуслык каласы бүген үзәк китапханәдә зур фестиваль ачылды. Аны китапханәчеләр шәһәребезнең 85 еллыгы һәм әдәбият елы кысаларында халыклар дуслыгы йорты белән берлектә оештырды. Фестиваль кунаклары өчен 5 мәйданчык эшләде. Аларда милли киемнәр, кул эшләре, борынгы татар китаплары белән танышу мөмкин иде. Шәһәрдәшләр төрле милләтләрнең чәй пешерү серләренә дә төшенде. Шулай ук биредә чигү, бисер белән бизәү, квиллинг буенча осталык дәресләре үткәрелде. Милли җәмгыять вәкилләре зур концертта да катнашты. Бүген безнең фестивальдә Җәүһәр татар фольклор ансамбле катнаша. Аның солисткасы Гөлфия ханым, ул үзе белән әнисенең 102 еллык күлмәген алып килгән. Һәм ул шушы күлмәге белән чараның ябылу тантанасында махсус чыгыш ясаячак. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, ялларыгыз күңелле үтсен.